минем өчен бик кызык булган. Алар һәммәсе дә кызык, әйме? Но монга аерым бер ни җәлеп итәсем килә игътибарыгызны. Мәсәлән, менә бу Кызыл Армия газетасы. Ул 18 елда Мәскәүдә чыга башлый һәм 19-20 елларда инде Казанда чыгарыла. Нәрсәсе белән кызык? Менә күз алдыгызга китерегез, 19-20 елларны бу гражданнар сугышы җылы бит инде. Илдә нинди таркаулык анда, ачлык та була бит инде ул вакытта. Моннан ул шул вакыттан сакланып калган гәҗитләр менә болар. Алар бик сирәк дип беләм мин. Бөтен әле дәүләт оешмалары китапханәләрендә күбесендә юктыр да мондый гәҗитләр. Менә үзенә күрә бер бик кызыклы, сирәк чыганак булып торачак инде өйрәнгән кешегә. Фронтлардан хәбәрләр бирелгән менә беренче биттә, әйеме? Кызыл фронт дигән. Монда билгеле инде менә шул теге гражданнар сугышы фронтларында бөтен хәбәрләрне биреп барырга тырышканнар. Аннары алай гына түгел, чит илләрдән дә хәбәрләрне биргәннәр монда. Мәсәлән, менә Врангельгә каршы сугышулар турында тасвирланулар менә. Шәрык дөньясыннан хәбәрләр бар. Сылх вә сәүдә турында менә. Реклама бармы? Хәзер карыйбыз икенче янда. Менә монда реклама бик күренми. Белдерүләр бар, игъланнар, мәсәлән, менә монда Кызыл гаскәрләр сорау дигән менә монда нинди игъланнар, белдерүләр биргәннәр инде. Галия Бану спектаклен куялар әнә нинди спектакль кую турында игъланнар бар. Татарстанда нинди вакыйга Кем бара? кем бирде дип әйттегез, кабатлап әйттегез. Раим Гобәев дигән кеше, ул Кыек Ерыкса авылында яшәүче тарих укытучысы, туган якны өйрәнүче, һәвәскәр өйрәнүче һәм язучы. Шул тапшырды безгә менә бу Кызыл Армия газетасын.